Жер шарында кешенең хисабы юктыр. Алар төрле калаларда, авылларда яшиләр. Кемнәрдер бай, кемнәрнедер хәерчелек үзенә тарта. Ләкин сүз аның турында түгел. Минем сезне Мөслим районындагы Исәнсеп авыл җирлегендә яшәп ятучы гади булмаган кешеләр белән таныштырасым килә. Вакыйга хәзерге вакытта бара. Alo, исәнмесез? Марат Ишатович? Әйе, бу мен. Хәлләрегез? Әйе, команда җыярга? КВНга? Әйе. Әйе, шундыйрак команда җыярга исәп бар, әйе. Ярый, сау булыгыз. Мынан бүгін керек түгел. Менә мен сине бүгін эзләгән идем. Бусы авылдан китте инде, хәзер президент. Шәймиев безнең пенсиягә китте, аны КВНга чакырып тормыйм. Рәзиләгә шалтыратырга кирәк. Alo, исәнмесез? Рәзилә идеме? Рәзилә, сәлам. Рәзилә, безнең КВНда уйнарга кирәгем. Катнаша алырсыңмы икән? Яра. Пока. Безнең Рамис йокы шүлмәге, Рамиска туры шалтыратырга кирәк. Йокы шүлмәген күргәнегез бармы? Юк. Мин сезгә йокы шүлмәген түгел. Шүлмәген күрсәтәсем килә. Benim yukarıdan var. Alo. Alo. Ramiz, selam. Seninle hemen yapıyorsun что ли? Yok, yo'qman. Qaya? KVNga, ayi, boram. Ha, kiyinam da, kelib ishdaman. Ayi, kelib ishdaman. Yo'qman bu. KVNga so'ng qilam. Men yo'qlab qolganman. Рамис йокысына аю да көнләшер. Рамил, кышта бәрәңге алучы безнең малай, аның артыннан Рәзилә бара, әйтеп тормыйм. Арбаны кыштан, шанаңны җәйдән әзерлә дигән мәкаль йөри. Тик безнең Рамил бу рәтләргә кермәс. Яз ни аңа, кыш ни, тик аның бакчасы тулы җиләк-җимеш үсә. Аны ничек үстерүе безгә сер булып кала. Менә Рәзилә аңлап битәмәйме? Кыш көне бәрәңге алганда, чубытасы юк, күмәсе юк, кырты юк. Аннан соң менә
Күрсәтә. Аның бит бәрәңгеләре дә кыш көне ничек ире була. Ел сайын кышка да шундый ире бәрәңгеләр алам мен. Ярар аласың. Ни, карале, Римма апа КВНга чакырадыр сине, барасыңмы? Барам, конечно. Ризамы? Риза. Шагали, кышкы уңыш. Ильяс безнең бурычка алучы малай. Сезнең кисәдән бер тин акча чыгармыйча, эшләмичә яшәп яткан кешене күргәнегез бармы? Сәмсез. Булмаса, каршы алыгыз. Сіз әйбер аласыңмы? Юк, әйбер алмайм мен. Әйдә ал. Нурепа, миңа не кирәге? Баранки кирәге. Ну, кызыл кидап язып тора алмассыз микән? Иртәгә китеп бирәм, иртәгә. Борычларым бар бит инде. Борыч. Бары язырганмын. Ну, өстәп торсыз, мин китеп бирәм, иртәгә точно китәм, иртәгә китәм. Китәм дидем бит инде. Теге китап язып. Яра, иртәгә китеп бирәм, я Нурепа, рәхмәт. Рәхмәт. Sen Nurepа. İstemsiz. Ne, kunda... Soğan gildiniz mi yani? Kunda... Boşanıp girdin mi sen? Bana 1 milyon TL zarfata. Evet, irtega kirendik bitkeni. Ne, irtega bilemin, ne, Nurepа. Bugün de boş kazıp dursun şimdi. Bir şeyin diyormuş ya boşta sıraktırasın. No bit. Kubalasın lan neydi sonunda? Kubalmayım ben, tege bana kirek, bana bisuk, priprava verseniz, şey... Bunda hatta sunmacı yıla bitinde. Öyle bir, bana bu defterde hayrananda. No, min irtega kırtıp birem, Bu eyberler bitkinde irtega edip olan eyberler. No, min kırtıp birem Nurepа, точно kırtıp birem. Bana, zıp da yok. Bunları yakire? Yara Nurepа, bana, irtega точно birem, bana. Verirsin bana şol, bisuk. Bisok tağın. Bisuk. Onlara, Eyberlerine. Tamam, şey verirsiniz, любой yarı tuz çıkarsa indi. Ben tağın nerse diyeyim sana priprava. Bana yazıp kaldırırsın ya, mit точно irtega kırtıp birem. Yara, Nurepа, O rahmat. bilen berip oyak bilen zerrif bulmasın. Yara, mit точно kırtıp, irtega kırtıp, rahmat. Sağ olun. Sen misin güzel yapar? Eybet güne, İlyas eybet güne. Neyi bit? Buruşuna girgenin mi? Bana sorarsız deyip bildim bit ya. Soruyuz, buruşun kişilerlik buldu bitindi hazır. İrtega bir hafta. İndi kişilerin yok girgenin bitindi sen. Ben irtega точно kırtıp birem güzel yapar. Bana söz birem. Joğan ştamaya bilip birem. Şipşistan ştamaya. Bana paraşok bulsa. Şu kıştan da akşama da joğasına indeyim alıp gelesi. Anda şipşis tavşada. Vallahi bu kaçın indiğin alasın paraşokunu. Zifana bir yerler. Birlemen, İlyas sana sungusu yonadan yok. Neren? Böyle defterden zehalı defter bitti de tula başladı senin burçlarını yazır. Neren güzel yapar. Bana irtega точно kırtıp ya mı? Yarar, sağın bakasından karı bu seni seni. Rahmat. Sağ olun. Sağ ol, sağ ol. Sen misin güzel yapar? Baba İlyas nişlep жүрсің tağın? Bana şista ştamda kiydim no. Bugün de boşka verip durmazsın mı iken? Apayım, yatan var mı senin yok mu? Ol burçların koşan tülerge jinasın. Tülim mine. Mine şu otuna da tülim mine güzel yapar. Tuz soğutum var mı? Tuz soğutta da kerek bulan mı yer sana? Kerek. Sana. Durmuş ulaştı. Varsa da kerek. Ne şey kerek? Bir uçta indi. Nere bir kup tülim. Bir kırtıp birem ana güzel yapar. Sana karı biz indi. Sanmasam yarı indi. Kırtıp birgen şey. Yarar. Sağ ol. Sağ olun. Alo. Alo isemiz. Rimma apa? Kabar mı? İlem. Kutunuz. İlyas. Бурыч малай. Olmaz bizning muzikant. Bu kerak bulacak. Төрле уен коралында уйнаучыны күрү аптыраш түгелдер. Ләкин гитара чирткәндә гармон тавышы чыгару менә монысы инде гаҗәеп. Olmaz. Сандугашы капкада, тик капкасы еракта. Лилия безнең күп тавышлы җырчы. Аны чакырып тормыйм, аны Рәзилә чакырам. Былбыл моңы булган кызны да карап үтик.
Onun тавышының серлелеген тыңлап үтегез. Лилия. Эстрада тавышы. Безнең Ринал химик, аңа да шалтыратырга кирәк. Сөт сату күренеше гадәти хәл. Ләкин бу безнең алдагы персонажга гына кагылмый. Абзарында бер тавыкта асрамаган Ринал көненә 100ләгән литр сөт издавать итә. Ничек дип уйлыйсызмы? Игътибар экранга. Химик Ринал. Нәргиз безнең йомырка салдыручыбыз. Нәргиз дә безнең командага кирәк шалтыратыйм әле. Сезгә шундый сорау бирәм. Бер тавыктан көненә ничә йомырка аласыз? Берәү? Әллә дә икәүме? Әмнә Мирза Фатих улы Нәргиз көненә тавыктан 500гә якын күкәй ала. Eyde, soğal, börek sal. Ben sana butqa veririm. Malades. Malades sen de özümden. Ayırım apa. Нәргиз. Күкәй салдыру.